Бөтен галәмнәрне тәрбияләп торучы, адәм балаларына үзенең нигъмәте иттереп, иксез-чиксез ризыкларын биреп торучы, шушы ризыкларга, шушы нигъмәтләргә шөкер итеп яшәргә әмер итүче, шушы нигъмәтләргә шөкер иткән очракта мин сездән риза булырмын һәм арттырып бирермен дип вәгъдә итүче. Әгәр шушы минем биргән нигъмәтләремә шөкер итмәсәгез, ул вакытта минем газабым каты диеп әйтеп, кисәтеп куючы Раббыбыз Аллаһ субханаһу ва тәгаләгә чын күңелләребездән әйткән хәмд сәнәләребез һәм мактауларыбыз булып торса иде. Сөекле пәйгамбәребез Мухаммад саллаллаһу алейхи ва сәлләмгә күңелләребезнең түреннән чыккан салаватларыбыз һәм сәламнәребез ирешеп торса иде. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм мөхтәрәм җәмәгать дөньядагы каты сынауларның катысына иң катысына дучар булып Аллаһ Тәгаләнең иң сөекле пәйгамбәре булуына карамастан, анарга Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә каты сынаулар биреп, шушы сынауларны узганнан соң Аллаһ Тәгалә әйтә: "Ва әмма би нигъмәти раббика фахаддис" ди. Духа сүрәсенең ахырында. Сиңа бирелгән нигъмәтләр турында һәм гомумән кешеләргә бирелгән нигъмәтләр хакында, нигъмәт, Аллаһ Тәгаләнең бүләкләре хакында сөйлә ди. Бу мөрәҗәгать, җәмәгать, туп-туры анарга мөрәҗәгать ителгән аят. Сөйлә бирелгән нигъмәтләр хакында ди. Менә җәмәгать, Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм үзе дөньяга килгенче әтисе вафат. Әтисе чыгып китә сәфәргә, сәүдә белән, ул җәмәгать корсакта кала. Әтисен күрмәгән бала. Әтисенең каберен күрергә барган вакытта әнисе улы белән кире кайткан вакытта әнисе вафат була юлда. Әнисенә хезмәт итә торган гаиләдәге хезмәтче Умму Әймән дигән хатын белән икәүләшеп шушы 6 яшьлек бала әнисен кабергә куя. Нинди зур сынаулар кечкенәдән үк. Әтисен күрмәгән. Әнисенең назын күрмәгән. Кайткач, әлбәттә, бабасы кочаклап ала. Үзенең улы кебек якын итеп, Габдул Мутталиб. Ятимлек ачысын бик күрми. Аллаһ Тәгалә әйтә, "Әләм яҗидка ятимен фәава". Сине Аллаһ Тәгалә ятим кылды да, ятим иттерде дә, аннары соң сине сыендырды ди Абдул Мутталибка. Абдул Мутталиб үзенең балалары кебек ярата. Ләкин бабасы да җәмәгать үлә. Бабасы үлгәннән соң абзыйсына күчә Абу Талибка. Әбу Талиб та үзенең баласы кебек ярата. Ләкин җәмәгать нәрсә әйтсәң дә, бу кулдан кулга күчкән бала җәмәгать. Пәйгамбәр, сөекле пәйгамбәребез Мухаммад саллаллаһу алейхи вәсәлләм. Сынауларны Аллаһ Тәгалә яшьтән үк биргән. Үзенең башы аша уздырып, шушының тәмен татырга. Һәм шуңа күрә Аллаһ Тәгалә әйтә: "Фәәммәл ятима фәлә тақһар". Ятим килсә, аны каһәрләмә. Аны сүкмә. Синең яныңа ятим килсә. Ятим Ятимнәрнең башыннан сыйпа, дигән пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям. Аларны ашат, ятимнәрнең башларыннан сыйпа, күңелең йомшарыр, ди. Менә без җәмәгать хәзергесе вакытта күңелебезнең катылыгыннан зарланабыз. Күңелебез катты безнең, җәмәгать, нәрсәдән ул? Рәхәт тормыштан. Рәхәт тормыштан калебебез катты. Күрше юк, туганнар юк, ярдәмләшү юк, хәл белешү юк, шалтырату юк, сөйләшү юк, аралашу юк. Менә бу җәмәгать калебнең катылыгы. Тормыш рәхәтләнгәннән рәхәтләнә бара. Әгәр дә җәмәгать берәр мәҗлескә чакырсалар, күрәсең җәмәгать андагы тормышның нинди икәнлеген өстәл өстенә карап. Корбан ашына чакыралар, корбан ите ашагынчы, корбан шулпасын авыз иткенче инде тамагың туя, анда корбан итенә урын калмый. Нигъмәтләр арасында яшибез җәмәгать. Ә пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм ике көн рәттән ди, ике көн рәттән арпа икмәген туйгынчы ашый алмый иде. Ике көн рәттән, ике көн узса да арпа икмәген без керәбез кибеткә, иң сыйфатлысын югары сортлы оннан пешкән сорыйбыз капшый-капшый, бу бүгенгеме, кичәгеме, өченче көнгеме диеп. Без җәмәгать азындык хәзер. Аллаһ Тәгалә әйтә: "Ва әмма би нигъмәти раббика фахаддис." Сөйлә ди Раббыңның нигъмәтләре хакында. Ни өчен сөйлә? Менә сөйлә дә менә хәзер бетте түгел. Юк, гел сөйләргә кирәк. Чөнки адәм баласы оныта. Ә нигъмәтләр очы-кырые юк. Аллаһ Тәгалә үзе әйтә: "Ва ин тагудду нигъмәталлаһи". Әгәр Аллаһ Тәгаләнең нигъмәтләрен саный китсәң, һич санап бетерә алмассың, ди җәмәгать. Аллаһ Тәгалә әйтә: Әләм тарау анналлаһа саххара лакум ма фис самавати ва ма фил ард. Җирдәге һәм күктәге булган бөтен әйберләрне сезгә буйсындырды ди. Ва асбага алейкум ни'амаху. Һәм сезгә ди җиренә җиткереп бирде шундый нигъмәтләрне ди. Ул нигъмәтләр ди сезгә күренә торганнары да бар, эчтәгеләре дә бар ди. Күренми торганнары бар. Күзгә күренә торганнары җәмәгать без үзебез әгәр дә аны таный белсәк, мал, хатын, балалар нигъмәте, оныклар нигъмәте, өй нигъмәте, өйдәге җылылык нигъмәте, җәмәгать. Кем урманга, утынга барып, урман егып, утынны тартып алып кайтып, кисеп, ярып, әрдәнәләп өеп, алдагы һәм арттагы бүлмәләргә мич яга хәзер. Кем? Аллаһ Тәгалә әйтә, сөйлә ди. Элек булганнарны хәзер җәмәгать без вакыт юк дип әйтәбез, вакыт юк, бер нәрсәгә дә вакыт юк. Иң суына башлады, чыгасың да борасың, арттырасың. Шулмы җәмәгать хезмәт? Газ Табигый газ нигъмәт, Аллаһ Тәгаләнең нигъмәте. Ул эләктеме безнең бабаларыбызга, әбиләребезгә? Юк, җәмәгать. Чыра кабызып кич утырган әбиләребезгә чыра. Чыра ягып утыннардан агачны нәзек кенә шырпы кебек озын чыралар берсе янып бетә башласа, икенчесен кабызып. Шәм турында сүз дә бармы? Шәм юк. Кич утырып, чигүләр тегеп шушында, чигү чигеп. 40 ямаулы ыштаннар киеп, алмаштырырга киемнәре юк. Җәмәгать сөйлә ди, үткәнен оныткан халыкның киләчәге юк ди җәмәгать. Без моны сөйләргә тиешлебез. Менә хәзер җәмәгать күргәнегез бармы? рәхәтлектән, рәхәтлектән кибеткә килеп керәсең, җәмәгать. Кием кибете. Кием кибете. Бер рәттә күлмәкләр, бер рәттә чалбарлар, бер, як, бер рәттә костюмнар, бер якта свитерлар һәм башкалар. Һәм эленеп тора шушында җәмәгать бер рәттә йолкынып беткән тишек чалбарлар, тишек костюмнар, ягъни яшьләр киергә. Алар шул чалбарларны кияләр, аларның монда ботлары тишек, аның җепләре чыккан. Бөтен җирдә йолкынган җәмәгать. Әгәр дә ул киемне әбиләргә күрсәтсәң, аларны тиз генә алып ямарлар иде. Нишлисез сез? Нишләп мондый ыштан белән йөрисең дип. Бу җәмәгать Аллаһ Тәгаләнең биргән нигъмәтләренең кадерен белмәү генә түгел, ә бәлки хәерчелекне теләү. Бу хәерчелек бит инде ул җәмәгать. Ул хәерчелек бит ул. Ул мода. Хәерчелек модасы нишләргә белмәгәнлектән. Аллаһ Тәгалә әйтә: "Вәлә ин шакартум ла азиданнакум" Әгәр сез шөкер итсәгез, арттырып бирермен. Әгәр шөкер итмәсәгез, мин сез газабым каты ди. Аллаһ Тәгалә ул нигъмәтне ала хәзер. Анарга җәмәгать мисаллар күп. Әгәр дә ди нигъмәтләрнең кадерен белмәсәгез, мин аны тартып алам ди сезгә, фәкыйрьлекне кире бирәм ди. Һәм менә адәм баласы җәмәгать шушы фәкыйрьлекне тели. Чөнки рәхәткә чыдый алмый адәм баласы. Нәрсә ашарга белми, нәрсә кияргә белми. Нинди матраста, нинди юрганнар ябынып йокларга белми. Нәрсә эшләргә белми җәмәгать адәм баласы. Аллаһ Тәгалә әйтә, шөкер итегез ди. Менә Ибраһим алейхиссалам турында Аллаһ Тәгалә әйтә, шәкиран ли ән'умихи ди. Ул ди нигъмәтләргә шөкер итүчеләрдән иде ди Ибраһим алейхиссалам. Нигъмәтләргә шөкер итүчеләрдән булганга күрә, иҗтәбәһу Аллаһ Тәгалә аны сайлап алды ди һәм пәйгамбәрләрдән кылды ди. Җәмәгать без нигъмәтләрне күрә дә белмибез. Ул шулай булырга тиеш дип уйлыйбыз. Саулык, сәламәтлекнең дә кадерен белмибез. Әгәр бер җирдән чәнчи башласа гына, берәр җирдән авырта башласа гына, ул бит инде җәмәгать ансы нигъмәт аның. Ул шөкер итәргә кирәк. Бер җирдән чәнчегәнгә ни өчен? Чөнки Аллаһ Тәгалә сине шушы авырый торган җиреңне сиңа хәбәр итмичә генә авырый торган итсә, Син шушы белмичә, шушы җирдә ул череп, сине халак итәр иде. Ул сиңа җәмәгать сигнал бирә. Менә монда нәрсәдер монда сбой, тревога бирә. Һәм менә шушы җиреңне шушы җиреңне, шушы урыныңны дәвала ди. Аллаһ Тәгаләнең нигъмәте. Һәм хәтта җәмәгать карап торыйк, күреп торыйк, тәнебезгә, тәнебезгә кечкенә генә җәмәгать күзгә күренми торган бер бөҗәк йөресә өстебездә сизәбез. Ул нигъмәт түгелмени, җәмәгать? Чәчебезгә чебен кунса, Чәч бөртекләре саен нерв җепләре урнаштырып, Аллаһ Тәгалә анда сиңа хәбәр итә. Нәзек кенә, күзгә күренми торган бер бөҗәк тәнеңдә йөри һәм синең шушы тәнең сигнал бирә. Аллаһ Тәгалә әйтә, бу нигъмәт. Һәм моны Аллаһ Тәгалә әйтә, "Ва әмма би нигъмәти раббика фахаддис." Сөйлә ди, чөнки без боларны җәмәгать Күрәбез, ләкин шулай булырга тиешле дип уйлыйбыз. Авызыбызда җәмәгать, әгәр дә Аллаһ Тәгалә куйган бизләр аркылы селәге чыкмаса, авыз суы, Әй, авыз суымны китердең диябез җәмәгать. Әле ризык юк, сөйли кеше нинди дә булса бер тәмле ризык турында, аның авыз суы килә. Нәрсәгә җәмәгать авыз суы килә? Аллаһ Тәгалә шушы ризыкны кабул итәргә авыз өчен әзерли торган нигъмәт куйган. Шуңа күрә галимнәр әйтәләр, фән галимнәре әйтәләр, чәерләрне чәйнәгән вакытта чәер генә түгел, чәердән соң ашарга кирәк. Чәер төрле-төрле сагыз, жвачка. Төрле-төрле тәмнәр белән чыга. Арбуз тәме мәсәлән, яки башка төрле шушындый тәмнәр. Һәм авызга шушы тәм кергәч, тел телдәге рецепторлар баш миенә сигнал бирә. Мәсәлән, арбуз тәме. Баш миенә сигнал китә. Баш мие сигнал бирә ашказанына, хәзер сиңа арбуз килә әзерләнде. Аш казаны тиешле кислоталарны бүлеп чыгара. Ә арбуз юк. Алдау. Алла субханаху ва тәгалә ничек иттереп төзегән? Менә эчебездәге нигъмәтләр, бавыр, бөер нигъмәтләре, эчәкләр нигъмәте, үпкә нигъмәте, аш казаны нигъмәте. Без аны берсен дә белмибез, җәмәгать. Безгә әйтмичә эшли торган органнар бөтенесе. Боларны җәмәгать Алла субханаху ва тәгалә эчке яктагы нигъмәтләр ди. Һәм без моңа җәмәгать шөкер итеп һәр вакытта ашыйбыз. Йота алганыбызны без җәмәгать хәзер уйламыйбыз да җәмәгать. Йота алганыбызга шөкер итмибез. Ризыкны чәйнәгәнгә шөкер итәргә кирәк. Ул җәмәгать авыз эчендәге селәгәйләргә, аннары йота алганга шөкер итәргә кирәк. Йотканнан соң ашказаныбыз эшләгәнгә шөкер итәргә кирәк. Һәм үз йомышыбыз белән барганга шөкер итәргә кирәк. Зур нигъмәтләр Аллаһ Тәгаләнең. Инде аның җәмәгать әйткәнебез бар. Ничәшәр мең сумлык уколлар белән җәмәгать кеше үз йомышы белән чыга бәдрәфкә. Ә без аны уйлыйбызмы? Юк, җәмәгать. Шуңа күрә пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям бәдрәфтән чыккач ни өчен әйтә? Гуфранәкә дип әйткән. Гуфранәк. Раббым гафу ит мине дип. Ни өчен җәмәгать? Шушы биргән нигъмәтләреңә шөкер итеп бетерерлек түгел. Шөкер итеп бетерерлек түгел. Шуның өчен мине гафу ит. Бу җәмәгать Аллаһ Тәгаләнең илчесе шулай дип әйтә, гуфранек. Һәм менә Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә, Аллаһ Тәгалә ярата шул кешене. Әгәр дә бер кеше бер кисәк ризык ашаса, шушы ризык өчен әлхәмдулилләһ дип әйтсен ди. Шуны ярата. Әгәр су эчте икән, әлхәмдулилләһ дип әйт. Аллаһка мактау. Һәм су эчкән саен әйт җәмәгать, су эчәсең дә, сулыш алырга савытыңны кырыйгарак алып торасың да, әлхәмдулилләһ дип әйт. Чөнки син аның нигъмәте белән син йота алдың. Су аның нигъмәте. Кул белән алдың, кул аның нигъмәте. Иреннәрең булмаса эчә алыр идеңме? Аллаһ Тәгалә әйтә, без анарга ике иренне бар иттек ди Коръәндә. Ике иренне. Тәм татырга телне бирдек. Сөйләшер өчен генә түгел, тәм татыр өчен. Сөйләшер өчен. Һәм менә шушы йотканнан соң шушы анарга әлхәмдулилләһ дип әйтәсең. Менә шушыны Аллаһ Тәгалә ярата. Хәсән әл-Басри иптәшләре белән утырган вакытта ризыкланалар, тәмле әйбер ашыйлар. Хәлвә, хәлвә ашыйлар, хәлвә. Без җәмәгать хәлвә дигәч, әнә без кибеттә сатыла торган хәлвәне күз алдына китерәбез. Ләкин хәлвә ул татлы әйбер дигән сүз. Сладость. Татлы әйбер. Ашыйлар һәм бер кеше узып бара яннарыннан. Фәлән әйдә кил кунакчыл буларак, кил безнең белән утыр ашарга ди. Теге кеше әйтә, юк ди. Күрә нәрсә ашаганнарын, юк ди. Ни өчен утырмыйсың ди. Шуның өчен утырмыйм. Ул ризыкка, шушы татлы ризык өчен ди, мин яхшылап шөкер итә алмыйм ди. Яхшылап шөкер итә алмыйм ди. Бер караганда нинди Аллаһ Тәгаләгә бирелгән кеше кебек. Ләкин Хасан әл-Басрины беләсез. Хасан әл-Басри әйтә. Нинди җүләр бу кеше ди. Нинди җүләр ди, ахмак ди бу кеше ди. Теге кешегә әйтә, син әллә ди, сусаган вакытыңда эчә торган салкын суга шөкер итеп бетерә аласың, аласыңмы ди. Сусаган вакытыңда бөтен авызларың кибеп, иреннәрең ярылып, телләрең аңкауга ябышкан вакытларында салкын су бирәләр сиңа. Шушы салкын суга әллә син шушы нигъмәт өчен шөкер итеп бетерә аласыңмы әллә син ди. Бу бит су, ә монда татлы ризык. Кайсы аның хәерлерәк? Татлы ризыктан башка яшәп була, ләкин судан башка юк. Ә син судан ди башка яши аласыңмы? Шушы су өчен син шөкер итеп бетерә алмыйсың ди. Шуңа күрә җәмәгать шөкер итү беренче чиратта сөйләгенчегә хәтле һәрбер кеше, менә монда утыра торган кеше һәм башкалар, аны башкаларга да сөйләргә кирәк. Иң беренче җәмәгать син калебең белән, күңелең белән Аллаһ Тәгаләнең нигъмәтләре турында уйлап, менә җылы өеңдә утырасың, җылы өеңдә, урамда буран, яңгыр ява, син шул вакытта әйт, тәрәзәгә кара да, әлхәмдулилләһ ди. Җылы өйдә утырам дигән. Утын кисмим, утын ярмыйм, утын якмыйм дигән. Керләреңне кер юа торган машинага ыргыткан вакытта кер юмыйм дигән, керне чайкарга бармыйбыз дигән, алып кайтмыйбыз дигән, элеп чайкап өрмибез дигән. Инешкә алып төшеп чайкаганнар, алып кайтканнар, кулларын өшетеп-өшетеп. Шуны баштан ышкып юганнар җәмәгать, теге такталар белән. Су алып кермибез дә, су алып чыкмыйбыз да җәмәгать. Хәтта хәзер мунчага да су ташу юк. Мунчалар тегендә әллә кая кырыйда булган. Анда бара-бара су ташыган вакытта да арып беткәннәр. Ә хәзер җәмәгать мунчага да су ташу юк. Кайбер кешеләрнең мунчаларында да газ. Саулык, сәламәтлек. Кулларыбызның, аякларыбызның исән сау булуы, күзләребезнең күрүе, колагыбызның ишетүе, тамагыбыздан ризык килүе, балаларыбызның сау сәламәт булуы. Җәмәгать, нинди зур бәхет шушы нигъмәтләргә ничек шөкер итәргә? Шушыны танырга җәмәгать, күңелең белән шөкерләр кылып һәм аннары шуны сөйләргә башкаларга искә төшереп, һәм аннары шушынарга шөкер итеп, кулларыбыз, аякларыбыз белән җәмәгать гыйбадәт кылырга. Аллаһ субханаһу ва тааля һәр барчаларыбызга да шушы ишеткәннәребезне колакларыбыз аша кертеп, калебләребезгә сеңдереп, Пәйгамбәребез Мухаммад саллаллаһу алейхи ва сәлләм әйткән хадисләр белән шушы изге кешеләр китергән кыйссалар белән гыйбрәтләнеп, иманнарыбызны куәтләп, Аллаһ субханаһу ва тааля үзенә гыйбадәт кылып, шөкраналар кылып яшәүчеләрдән кылса иде. Вальхамдулиллахи раббил аламин. Акулу каули хада ва астагфируллаһа ва лакум ва лисаирил муъминин вастагфируһу иннаху хуал гафурур рахим.